Assalom, xush omaded ba dastarxoni Navro'zi ma. Bayram kunni har qonaqni mana shulay qulay җыеп каршы алалар. Иң төп үзенчәлекләрнең берсе ике куллап исәнләшү. Нәүрүз мөбарәк булсын. Таҗик гаиләсендә Нәүрүзгә берничә көн алдан әзерләнә башлыйлар. Хуҗабикә тәүлек буе диярлек аяк өстендә. Һәр бәйрәмнең үз милли ризыклары булган кебек, Нәүрүз табынының да иң төп сыйларының берсе суманак дип аталучы ризык. Аны әзерләү 10-12 сәгатькә сузылырга мөмкин ди Хуҗабикә. Тузар ханым, суманак әзерләү серләре белән безне дә таныштырыгыз әле. Суманак, сабыза. Суманак бик озак әзерләнә. Борынгыдан килгән рецепт буенча. Башта бодай шыттырабыз, аннан соң аны ит тарткычтан чыгарабыз, ун кушабыз да газ плитәсе өстенә куябыз. Шушы массаны ярты тәүлек дәвамында бер туктаусыз булгатып торырга кирәк. Шикәр комы салынмаса да, суманак бик татлы килеп чыга. Шыттырылган бодайдан пешерелгәнгә күрә, аны бик файдалы да диләр. Мне нравится. Суманак бик татлы һәм тәмле, мин аны бик яратам. Мы все вместе гуляем. Нәүрүз бәйрәмен көтеп алам, барыбыз бергә кунакка йөрибез, сыйланабыз, бик күңелле. Заходим друг к другу. Күршеләребезне, якыннарыбызны суманак һәм башка күчтәнәчләр белән сыйлыйбыз. Хафт син дип аталучы табын әзерлибез. Ул С һәм Ш хәрефләренә башланучы 7 ризыктан торырга тиеш. Гореф-гадәтләребезне шулай кадерләп саклыйбыз. Наврузи, Навбаһарон. Нәүрүз яз һәм дуслык бәйрәме. Аны менә шундый мул табыннар белән каршылыйлар. Бу көнне кешеләр бер-берсенә изге теләкләр тели, гафу сорый, дошманнарын кичерә. Ә балалар күрше-күләнгә кирип җырлар, биюләр бүләк итә. Навруз мубарак. Нәүрүз бу якшәмбедә килеп җитәчәк. Башкалада күп милләтле концерт программасы, плау фестивале, милли кул эшләнмәләре сатыла торган сәүдә нокталарын оештыру көтелә. Казан ипподромында Татарстан Халыклар ассамблеясы да бәйрәм оештыра. Нәүрүз гүзәлен һәм Нәүрүз батырын да сайлаячаклар. Индилә Хөсәенова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.